Республикала ауыл ердәрендә урындагы башлангыстарга ярдәм итү программаһы 2014 елдан алып эшләп килә. Семеновск авыл биләмәһе ошо программага ярашлы 2016 елдан алып авыл эчендәге һыу торбаларын алыштыруды максат итеп куйды. Авылга һыу Ирәндек тауы буеннан килә. Касандыр унда һалынган торбалар күптән заман һынауларын үткән. Авыл хакимияте башлыгы Расул Сәлимов әйтүенчә, Ирәндек буеннан килгән һыу торбалары 1996 елда һудылган. Ул әлеге вакытта бик искерү сәбәпле торбалар да бернисә урындан тишелгән. Ошо проблемадан сыгып, авыл халкы менән кәңәшләшкәннән һуң һыу юлы селтәрдәрен алыштырырга дигән карар сыгарыла. Безнең Семен авыл халкында бер зур проблемалар булып торган һыу мәсьәләсе була торган. Шул мәсьәләне ыңгай эшләр өчен без уже 3нче ел подряд урындагы башлангычлар ярдәме күрсәтү программаларында участвовать итеп, 2016 елда шул программаларга катнашып, авыл эчендә 17нче елда 1300 метр һыу селтәрдәрен алмаштырдык. Тимер торбаларды полиэтилен яңа технология буенча полиэтилен торбаларга алмаштырып иште башкарганбыз. Безгә спонсорлар ярдәм итте. Бу Семеновский рудник, Екатеринбургский промышленный группа, крестьянское фермерское хозяйство Хусаинов һәм Ситтә яшәгән авылдашларыбыз ярдәм итте. Тендерды выигрывать итеп алды. Сибай калаһынан Техно строй дигән общество с ограниченной ответственностью руководителя Абубакиров Раис Ришатович. Улардан эше белән мин канәгатьмен, улар аккуратно, матур итеп, технологияны весь соблюдать итеп эшләйләр. Үзебезнең авыл халкы собраниеһында үзебез мөрәҗәгать бирдек, что 19 елда ошо программаларда участвовать итеп, үзебезнең искән һавыбызның торбаларын алмаштырырга. Авыл биләмәһе киләһе елда ла ошо программаларга катнашырга исәп тота. Әле 1200 метрлык селтәрдәрне алыштыру һыу мәсьәләһен тулыһынча хәл итеп кую ошо сорга каласак.